إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғалымдарны юқтан бар қылып, бізні өзінің көпмегіне санасақ та санап бітіре алмаслық сый-хөрмәтләрендә, кең ниғмәтләрендә яшатучы Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мақтау һәм улуғлауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар, иң элек үземне, аннарысын сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Аның фарызларын тиешенчә үтәгез. Аның харамнарыннан тиешенчә сакланыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Азиз дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә адәм баласына шушы дөньяда яшәү өчен, шушы дөньяда Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылып, аның шәригать кануннарын торгызу өчен мал мөлкәт бирә. Мал, шушы мал дигән нәрсәне булдыру, аны саклау, ул безнең динебезнең зур бер терәге булып тора. Әйе җәмәгать, байлык, акча, ул диннең бер терәге булып тора. Ни өчен? Чөнки дин кешеләрнең тормышын сакласа, малсыз тормыш мөмкин түгел. Бу Аллаһ куйган канун. Шуңа күрә дин малны саклый. Шуңа күрә дин бер кешенең малын, канын харам кылган кебек икенче берәүгә харам кыла. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсенең 5-нче аятында малның кеше тормышында булган урынын күрсәтеп әйтә: "Ва ла ту'тус суфаха амвалакум аллати Джа'алаллаху лакум қияма." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мал мөлкәтләрегезне ди, акчагызны ди, акылсыз кешеләргә кулларына тоттырмагыз ди." Акчаңны теләсә кемгә тоттырырга ярамый. Малыңны акылсызларга тапшырсаң, алар ул малыңны пранзаран китерерләр. Алар аны юкка чыгарырлар. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Аллати джа'алаллаху лакум қияма. Бу малны ди, Аллаһ сезгә тормышның нигез итте ди. Ягъни малсыз яшәп булмый. Акчасыз яшәп булмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Акчагызны теләсә кемнең кулына тоттырмагыз дип Ниса сүрәсенең 5-нче аятында әйтте. Һәм җәмәгать диннең, гыйбадәтнең дә бик күп нигезләре малга кайта. Мал белән бәйле. Намаз укырга мәчетләр кирәк. Мәчет булсын өчен нәрсә? Акча кирәк. Акчасыз, байларсыз мәчет салып булмый. Гыйлем өчен мәдрәсә кирәк. Китаплар бастырырга кирәк. Галимнәрне укытырга кирәк. Монда да мал кирәк. Хаҗ кылыйм дисәң, исламның баганасы акчасыз хаҗ кылып булмый әле хәзер. Акчабыз да бары хаҗ кыла алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә
ничә елга ябып куйды, инде Раббым кире ачса иде. Әти-әни хакын үтим дисәң, мал кирәк. Гаилә хакы, хатын хакы, балалар хакы тәрбиясе, мал кирәк. Зәкәт түләргә, мохтаҗларга ярдәм итәргә, фақирләрнең күңелләрен күрергә, бөтенесенә дә мал кирәк. Шуңа күрә ислам дине мөселманнарны әлеге малны кәсеп итәргә, әлеге малны эзләргә, тырышлык куярга чакырды. Һәм сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Имам Бухари риваятында килә бик хикмәтле хадис. Өстәге кул астагы кулдан хәерлерәк диде. Аста нинди кул? Сорый торган кул. Ә өсте бирә торган кул. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез кайсысы хәерлерәк диде? Сорап утыручысымы, бирүчесеме? Бирүчесе хәерлерәк диде. Моның белән ул өммәтне, моның белән ул яшьләребезне, егетләребезне тырышырга, гыйлем алырга, сәүдә кылырга, хезмәт итәргә, кәсеп итәргә һәм соранып утырырга түгел, бирергә чакырды. Бу теләнчелек дине түгел. Бу хәерчелек дине түгел, бу хезмәт дине. Бу кәсеп дине. Заманында Аристотельләр, Платоннар үзләренең фәлсәфәләрендә яза торган булганнар. Җәмгыятьтә элит эшләргә тиеш түгел. Әнә эшләсен гади халык дик. Ә ислам сөйкле пәйгамбәрбез көтү көтте. Сөйкле пәйгамбәрбез хәер сорашырга килгән кешегә бар, чыгып утын җый. Ул утынны бәйләп базарга чыгып сат, ләкин соранып утырма диде. Ислам хезмәтне күтәрде. Ислам кәсепне күтәрде. Элита мишбашында ятсын димәде. Хезмәт итегез диде. Һәм гадил сәүдәгәр кыямәт көнендә пәйгамбәрләр белән бер дәрәҗәдә булыр дип безне гадил сәүдәгә чакырды. Ләкин җәмәгать, без яшибез сынау дөньясында, экзамен, имтихан дөньясында һәм анда һәр нәрсәнең артында сынау тора. Бер яктан кесәңдә акча булмау бик зур сынау. Чөнки акчасы булмаган ул төрле өметсезлекләргә чума. Акчасы булмаганның күзе кеше акчасына төшә башлый. Җир өстендә бурлык, башка шундый зулымлыклар килеп туа. Бер яктан акчасызлык та сынау. Ләкин икенче яктан кесәңдә акча булу, мал мөлкәтле булу үзе бик зур сынау һәм күпләрнең башына фитнә булып төшә. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәрбез, карагыз, хикмәт иясе. Ул үзенең өммәте өчен күбрәк хәерчелектән түгел, фақирлектән түгел, байлыктан курыкты. Әлбәттә ул фақир булыгыз димәде бер хадистә дә. Бай булмагыз димәде, ләкин байлыкның сынавы байлык ишегеннән шайтанның хәйләле мәкерлекләре күбрәк диде. Һәм шуларның берсе Ибн Маҗа риваят кыла. Абу Дарда радиллаһу анһу әйтә, бер вакыт сөйкле пәйгамбәрбез безнең яныбызга килеп кирде ди. Һәм без шул вакытта фақирлек турында сөйләшә идек ди. Шуннан соң ул, сез нәрсәллә фақирлектән куркасызмы ди. Җәмәгать, галәм кешелек дөньясы гомер бакыена фақирлектән курыккан. Гомер бакыена хәерчелектән курыккан. Байыган саен күбрәк курыккан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән, сез әллә фақирлектән куркасызмы ди. Җанымның хуҗасы белән ант итеп әйтәм ди, сезнең өстегезгә ди, бу дөнья ди, кыйып яңгыр кебек явачак ди. Кыйып яуган яңгыр кебек явачак ди дөнья. Һәм сезнең хәтта арагызда иң йөрәге чиста булганы да ди, хак юлдан байлык тайпылдырачак ди. Карагыз, арагыздан иң дөрес булып, намуслы булып йөргәнегезне дә нәрсә? Байлык туры юлдан тайпылдырачак ди. Менә җәмәгать, явамы дөнья безнең өстебезгә? Сибәләми. Яңгыр яумый, ә дөнья ява. Ява җәмәгать. Һәм бүген без шундый вакытта, шундый заманада яшибез. Берничә сүз русчада әйтеп китәм. Дорогие братья, сегодня мы говорим
об искушениях имущества, богатства. Несомненно, богатство является одним из основ жизни. Поэтому ислам всегда защищает имущество. Имущество одного человека неприступно, то есть он не имеет права посягать на имущество другого. И очень много аятов, хадисов, которые призывают нам работать, зарабатывать, быть сильными, но в то же время аяты и хадисы указывают на то, что за богатством лежит величайшее искушение. Очень много людей заблуждаются в погоне за имуществом. И сегодня мы живем в такое время, когда, как пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал, как ливень дунья обрушивается на нас. Богатство, достаток обрушивается на нас. И сегодня мы видим, как и стар, и млад идут в погоне за имуществом. И мы видим, как люди теряют рассудок в погоне за имуществом. И сегодня мы видим, само общество, государство назначает людей, которые должны хранить это имущество, которые должны хранить, соблюдать порядок в стране, которые обязаны соблюдать, чтобы люди все соблюдали закон, но эти же самые ответственные люди сегодня также участвуют в этой погоне. В этой погоне. И сегодня мы каждый день видим в новостях. Это же еще показывает тех, кто где-то там не поделился, где-то там кому-то не додал. Поэтому их разоблачают. Их мы видим. Мы видим их многочисленные загородные дворцы. Мы видим их дорогие квартиры. Мы видим их дорогие машины. Сегодня вот в тренде золотые унитазы. Когда Удод прилетел к Сулейману, к царю Соломону, и докладывал, что он там видел, он сказал, птичка сказала, что она видела царицу, и сказал, «Валяха аршун азим», и у нее огромный великий золотой трон. Вот издревле у богатых царей, чем богаче они были, чем сильнее были, у них тем больше был трон, и он был чистого золота. Ну, эту историю вы знаете. Вот сегодня новый тренд. У тебя золотой унитаз должен быть. Хотя ты туда нужду справляешь, но он должен быть золотой. Надо чувствовать, что он золотой. Понимаете? И вот это богатство, которое Аллах дает, не сама цель. Поймите, дорогие братья, ислам никогда не выступает против богатства, против имущества. Нет. Ислам всегда одобряет богатство. Это милость Аллаха, но никогда богатства самой цели не было и не будет. Это путь достижения великой цели – довольства Аллаха. Довольство Аллаха. Богатство тебе помогает проявлять, почитать твоих родителей. Богатство тебе помогает содержать твою семью, совершать хадж. Если не будет у нас богатых, кто мечети будет строить? Кто будет содержать мадресе? Кто будет содержать устазов? Поэтому, но никогда, поймите, богатства не было самой целью. А сегодня богатство – это культ поклонения. Люди поклоняются богатству. Люди поклоняются вот этим гламурным вещам, простой народ, которого даже не может понять. Был такой случай, когда мне один состоятельный знакомый подарил мне какую-то ручку на 23 февраля. Ты тоже служишь Родине, Хазрат? Вот давай. С каким-то цветочком. Эта ручка у меня лежала на столе. Ну, на самом деле, удобная ручка. Я даже не знал, что это за фирма. Но я заметил одно. Когда ко мне приходили серьезные руководители в кабинет, у них всегда глаза падали на эту ручку. А оказывается, на этот цветочек. Потом я в интернете узнал, что ручка там 20 тысяч стоит, что ли. Или, когда переезжал в Казань, где-то потерял эту ручку. То есть, вот поймите, люди живут этим. Вот если ты сильный человек, вот у тебя машина такая должна быть. А бывает так, что мы видим, брат подъезжает, 5 миллионов, машина, Мерседес, а он весь в кредитах. Мы видим, что иногда подъезжает брат, там не самая дорогая машина, да, но когда начинаешь знакомиться с деятельностью этого брата, дорогие братья, за ним вагоны стоят благих дел. Он и там помогает, и тут мечеть строит.
И здесь он неимущим, он столько заката выплачивает. А приехал на какой? Ну, может, он к Хазрату так приезжает на этой машине. Да, чтобы Хазрат много не просил. Но, дорогие братья, неважно, какие... Когда я учился в медресе, 90-е, помните, литые диски, колпаки, да, ну, шестерка машина, да. И вот мне один очень хороший абый сказал, Юсуф, говорит, вот пойми, говорит, одно. Если ты купил красивые колпаки на свою машину, вышел, смотришь на них и радуешься, пойми, это твой уровень. Это твой низкий уровень. Будь всегда выше. Поэтому мусульманин должен быть выше этих дисков. Он должен быть выше этих дорогих телефонов, дорогих машин. Потому что цель у него намного выше. Намного выше. И, дорогие братья, когда мы просим у Аллаха имущество, просите еще, чтобы Аллах избавил вас от искушения фитны этого имущества. Шуңа күрә дә җәмәгать, менә бу мавродилар, финикалар, алар әллә каян килеп чыкмый. Алар бит күрәләр, ничек кеше акча күргәч, татарда әйтәләр бит, акча күргәч фәрештә, алтын күргәч фәрештә азган ди. Фәрештә азмый, ләкин кеше аза. Карагыз, кредитларга шума-шума финикага акча ташыдылар. Даже обидно җәмәгать. Безгә шанмыйлар, аларга шаналар. Әйтәбез, әйдә мәчет салабыз дибез. Менә бухгалтерия, менә отчет дибез. Безгә бирмиләр, хәзрәтләргә шанмыйлар. Аларга шаналар. Чөнки алар нәрсә? Бик күп аларга акча вәгъдә иттеләр һәм күпме кешене менә шулай алдылар. Шуңа күрә җәмәгать, Алла сакласын, сары тимер күргәч кеше акылдан яза. Һәм мин сезгә шуны әйтәм, то ли еще будет җәмәгать. Әле алда безне бик күп нәрсәләр көтә. Бик күп нәрсәләр. Имам Муслим риваятында килә, Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, дөнья бетер алдыннан ди, Ефрат елгасыннан алтын тау чыгар ди. Целый алтын тау. Анда бик күп унитазга җитә. Һәм кешеләр ди, шушы алтынны алыр өчен бер-берсен үтерә башларлар ди. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, һәр 100-нең 99 үләчәк ди. Карагыз, һәр 100-нең 99 үләп. Кем исән кала? Берәү. Бөтенесе моны беләчәк. Шунда үтерергә барганда, ләкин бөтенесе әйтәчәк, мин ул исән кала торган дип әйтәчәк. Менә мин ул, мин. Берәү бит исән кала, мин ул. 1% шанс. Менә ул әйтәчәк, мин ул дип әйтәчәк. Карагыз, ничек кешенең акылы китә. Ничек кеше акылын югалта алтын белән. Ә икенче хадис, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Дөнья бетер алдыннан Аллаһ әмер бирер җиргә ди. Җир içinden itip çıkarır bütün altınların ди. Жир üstünde унитазлар түгел. Будут лежать золотые колонны ди. Из чистого золота ди. Уйлап карагыз, дворец ул чип-чиста алтыннан, шуның колоннасы ятачак жир üstünde. Һәм шунда бур, кулы киселгән бур әйтәчәк ди. Шушының өчен мин кулымны кистердемме дип әйтәчәк ди. Кемдер утырып кайткан урлап. Шуның өчен мин утырдыммы дип әйтәчәк ди. Һәм алтынның бәясе туфрак бәясендә булачак ди. Шуңа күрә җәмәгать, әле күрәселәребез алда. Һәм әлбәттә менә бу һәм башка шушы фитнәләрдән котылу өчен беренче чиратта иман кирәк. Чөнки иман ул организмда булган иммунитет кебек. Иммунитет нык булса, ширләргә каршы көрәшү җиңелрәк була. Шуңа күрә кешегә иман кирәк. Һәм бу мәсьәләдә үч кенә хакыйкатьне тиз генә әйтеп китәсем килә. Беренчесе, кем ул бай? Гарәп телендә байлык мал дип атала. Мал, милкет, имущество. Ләкин бай, богатый дигән сүз күбрәк мал сүзе белән килми, гани дип килә. Гани дигән сифат, прилагательный әйтелә. Ләкин кем соң ул гани? Гани ул бай дигән, күп акчалы дигән сүз түгел, ул мохтаҗ түгел дигән сүз. Не нуждающийся дигән сүз. Ә кем ул мохтаҗ түгел? Әлбәттә синең малың, милкәтең күбрәк булган сайын мохтаҗлыгың кими. Кешеләрдән сорыйсың, юк, акчаң бар, үзеңнеке ризыгың бар, шулай бит. Бу яхшы. Ләкин кеше гани була аламы? Абсолют дәрәҗәдә. Бер кашанда була алмый. Чөнки әл-гани Аллаһның исеме.
Аллах қына бай болалы. Бүтін байлық Аллах қолында. Шуңа күрә Аллах Тәғәлә әйтте: "Я айюхан нас, эй кешеләр, антумул фуқарау илаллах." Сіз барығызда Аллахқа фақир дейді. Сіз Аллах қаршында мискин дейді. Ғади халықта, бизнесменда, олигархта, министрда, президентта, бүтініміз Аллахқа мұқтаж. Валлаху хуал ғанiyul хамид. Аллах қына бай, бір кімге мұқтаж түгел һәм мақтаулыдыр дейді. Фатир сүресі 15-ші аят. Шуңа күрә җәмәгать, байының күпме байлығы болса да, ул онтырға тиеш түгел. Ул бір зат қаршында һәр вакыт мұқтаж болып қалашақ. Кім? Аллах қаршында. Үзебезнең арабызда булган бір мөселман абый. Аллах ул абыйыбызны сакласын, әмин дип әйтегез. Бик күп садака бирә. Мәчетләр сала. Бір көнне үзе сөйли. Абыйыбызны алып киттеләр корона белән. Кертеп салдылар реанимацияга. Реанимацияга күчергәндә хәлләрем начарланады. Хәзрәт миңа әйттеләр ди, берне дә алма, с собой ничего не брать дип әйттеләр ди. Шуна мин уйладым да инде, мин тыңлаулы бит ди. Берне салмадым ди. Реанимацияда күземне ачам ди. Медсестра миңа кыйбатлы дарулар алып килгән ди. Абый ич дип әйтә ди. Ярты стакан суым юк ди. Шуна мин медсестрага әйтәм ди, меня воды нет дип әйтә ди. Надо было с собой принести дип әйтә ди. Ә мин тора алмыйм ди, мин ятам теге тишеккә карап ди, 10 көн тишеккә карадым ди, һава чыгамы, юкмы дип ди. Шуннан ди. Юк ди, ярты стакан су таба алмыйм ди. Тегеннән карыйм, моннан сорап карыйм, берәйбер юк, телефон юк, берәйбер юк. Әйе. Шуннан соң туалеттан агызып булса да алып килин дә су, шушы даруны чимин ди дип әйтәм ди. Әйе, һәм үзем әйттем ди, кара әле. Син миллионер дип әйтәм ди. Ятасың, син күпме оборотында денежных средств, күпме зарплата, мәчетләр саласың. Ярты стакан су таба алмыйсың дип әйтәм ди. Ярты стакан су таба алмыйм ди. Күпме акчам бар ди. Әйе, үләсең дә китәсең хәзрәт ди. 10 көн бер тишеккә карап яттым ди. Теге ИВЛдан һава чыгамы, юкмы ди, туктамасын гына дип яттым ди. Шуңа күрә җәмәгать bir байлык ул bir айлык дигәннәр, ул бик тиз китә. Шуңа күрә Аллах бай. Икенче хакыйкать җәмәгать кемдәдер күпмедер акча, күпмедер көч, күпмедер дәрәҗә бар икән. Ни өчен ул анда бар? Чөнки Аллах үзеннән бүлеп аңа биргән. Бүтән байлык Аллах кулында. Әгәр дә кемдәдер ул бар икән, димәк Аллах бүлеп аңа бераз насыйп иткән. Шуңа күрә мөселман кеше саңларга тиеш. Аллах Тәгалә Нәхл сүрәсенең 53-нче аятында әйтте: "Ва ма бикум мин ни'ма фа мин Аллах" диде. Нинди генә сездә ниғмәт булмасын, акча, хатын, балалар, квартира, машина, сәламәтлек, билим, уста куллар, фа мин Аллах. Булар Аллахтан ди. Мөселман кешесе әгәр дә аңласа, бүтән байлык Аллахтан. Карун бит шуны аңламады. Нинди бай. Аңа бит әйттеләр, Аллахка шөкер иттеләр. Ул нәрсә диде? Иннама утитуhu ala ilmin indi ди. Бу байлык миңа бирелде, чөнки мин гыйлемле ди. Мин акыллы, мин синнән акыллырак ди. Синнән дә акыллырак ди. Шуңа күрә миңа бу бирелде ди. Шуннан соң Аллах Таала нәрсә диде? Инналлаха awlam ya'lam anna Allahu qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Bilmimini соң ул ди. Мин бит аңа кадәр ди, Аллах аңа кадәр ди, аннан көчлерәк, аннан акыллырак, аннан байрак кешеләрне халак иттем бит ди. Шуңа күрә мөселман кешесе белергә тиеш. Менә аның кесәсендәге акчасы, счеттагы бүтән әйберсе Аллаһныкы. Аллах биргән һәм Аллахка шөкер итсә, бу фитнәгә бирелмәскә җиңелрәк булыр иншаллах. Һәм өченче хакыйкать җәмәгать, Аллаһ Тәгалә сиңа мал-мөлкәтне күбәйткән сайын, ул мал-мөлкәт белән фитнә дә күбрәк килә. Ул фитнәдән котылу өчен син күбрәк Аллаһка якынайырга тиеш буласың. Шуңа күрә мал-мөлкәт эшең яхшырак барган сайын якын Аллаһка, якынай күбрәк Аллаһка. Калбың Аллаһка бәйләнсен. Әйе, без бүтенебез Аллаһтан сорыйбыз. Семьяларыбызны содержать итәргә, ярдәм итәргә, садака бирергә, закат бирергә. Әгәр дә мин монда мөмкин булса сорар идем хутбәдә, ләкин ярамый. Кемнәр Аллаһтан мал сорап, эш сорап дуга кыла дип, күбебез кул күтәрер иде. Ләкин икенче сорау, кемнәр сорый? Раббым миңа биргән малны фитнә итмә миңа дип. Раббым мал, байлык, кылы булудан сакла мине дип кемнәр сорый? Минемчә куллар әзрәк булачак. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям еш кына Аллаһ Тәгаләгә шундый дуга кылган. Ул дуга узун. Мин аны элеп куйдырттым, бабай янында чыкканда телефонга төшерсәгез була. Бу хадистә килә.
Сахих хадистә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһтан сорады: "Я Раббым, сакла мине ялкаулыктан", диде, һәм картлык зәгыйфлегеннән. "Яклау мине гынахлардан һәм әҗәтләрдән", диде. Һәм дәвам итеп әйтте дә, шунда бер җөмләне генә әйтәм, аны дуганы үзегез алырсыз, ятлагыз, калыгыз. "Сакла мине байлык фитнәсенең явызлыгыннан һәм фәкыйрлек фитнәсеннән", диде. Карагыз, байлыкның да фитнәсеннән сакла, диде. Ләкин фәкыйр булып та фитнәләнүдән мине сакла, диде. Шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям урталыкны сорады. Һәм җәмәгать, тагын бер әйтәм, бүген без шундый вакытта, шундый заманада яшибез. Дөнья көннән-көн матурлана. Һич шиксез бу нигъмәт. Әлхәмдүлилләh, бүген без әби-бабайларыбыз ашамаган ризыкларны ашыйбыз. Әби-бабайларыбыз күрмәгән диңгез буйларына барабыз да кайтабыз. Шулай бит күбебез. Әби-бабайларыбыз төшенә дә күрмәгән атларда хатыннарыбызны утыртып йөртәбез. Кыш көне җылытып тора астан, җәй көне суытып тора. Әлхәмдүлилләh. Ләкин җәмәгать, дөнья матурланган сайын бу фитнә керәчәк безгә, хатыннарыбызга. Бу фитнә керәчәк улларыбызга, кызларыбызга. Шуңа күрә бу мәсьәләгә без күбрәк игътибарны бирик һәм Аллаһтан тәүфиқ сорыйк. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.